Бүгінгі күндө коммун сервис уюшмасында язгы шурга әзерлек эшләре алып барыла. Паркларда агачлар киселә, дворлар чистартыла, ишек аллары, кварталлар чистартыла. Урамнар, тротуарларны кардан арындыру үстендә бик күп эшләр эшләнә. Су скважиналары, канализационный станцияларыбызның яннарын кардан чистарту эшләре алып барыла. Шулай ук безнең көндәлек эшләребез водозаборда бик күп эшләр эшләнә. Белгәнебезчә, 21 март көнне торак коммуналь хуҗалык хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен үткәреп китәләр. Әлеге хезмәткәрләр тәүлек әйләнәсе үзебезнең халыкка хезмәт күрсәтә. Аларны эчә торган су белән тәэмин итә, канализация эшләре эшләнелә. Шулай ук әйтеп кителгәнчә, кардан арындыруда алар өстендә язгы чорда, язгы җәйге чорларда актаныш үзәген яшелләндерү, чәчәк утыртулар барысы да безнең үстә. Шушы аңгайдан файдаланып, аларны үзебезнең хезмәткәрләребезне, торак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләрен барысында һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрик итеп китәсе килә. Аларга ныклы сәламәтлек, гаиләләрендә тынычлык, исән-имин киләчәктә дә матур итеп, күкләребез аяз булып, дөньяларыбыз тыныч булып, югары нәтиҗәләргә ирешеп эшләргә язсын.